Хәерле иртә, кадерле дусларым, хөрмәтле подписчикларым, минем иҗатымны яраткан хөрмәтле милләттәшләрем, дусларым, туганнарым, якыннарым. Менә бүген бит инде 10 февраль, тиздән бер айдан безнең Рамазан ае башлана бит инде, ни, уразага керәбез Алла бирсә. Шуңа күрә бүген менә шушы темага багышлап бер үзем каяндыр интернеттан алып укыдым инде. Шул шундый хакыйкать бар. Бер кызыклы сәхифә белән сезнең белән уртаклашасым килә. Менә суның тәме юк диләр бит инде, әйме, су тәмсез диләр, суның тәме юк диләр. Ә, кем ураза тота, аның суның тәмен белә. Менә кемнәр ураза тота, сез үзегез беләсез инде аны, ул судан да тәмле нәрсә юк. Чит илдә, безнең илдә түгел инде ул хикәя берме кая язылгандыр. Бик бай була инде ул, бер карчыкның өч кызы була. Ну, карчык үзенең үлер вакытын җиткәч, сизгәч, кызларын чакыртып ала. Хат яза. Кызларым, үләр вакытым җитеп килә ахрысы. Дөньядагы иң тәмле ризыклар ашыйсым килә, миңа иң тәмле әйберләр пешереп алып килегез әле, зинһар, ди. Озак тормый кызлар килеп җитә. Олы кызы төянеп килеп җитә. Ни генә юк, ис китмәле. Карчыкның күңеле була, тегесен ашый, монысын ашый. Икенче көнне уртанчы кыз да килеп җитә, иң татлы нигъмәтләр белән. Төпчек кызны өч көн көтәләр, юк. Карчык баш очыннан э, янчык янчыкны ала да, менә булган бөтен мөлкәтем шушында алтын, көмеш, бриллиантлар, акчалар барсы да дип өстәлгә чыгарып куя. Төгәл өчкә бүлегез ди. Кызларым, рәхмәт. Күңелемне күрдегез, менә өчегезгә тигез итеп бүлегез. Кызлар э, бер-берсенә карашып алалар да. Әни, әнигә өчебезгә. Э, кече кызыбыз бит килмәде. Синең сүзеңне игътибарга алмады. Без икебезгә генә бүләбез диләр дә, кызлар икесенә уртак бүлеп, э, Рәхмәт укый-укый сөенешеп кайтып китәләр. Э, карчык инде э, хәле бетә, су да эчәсе килә, ләкин торып су эчәлми. Э, уже хәле беткән була. Инде күзләрен йомып якты дөньядан китәм дип торганда төпчек кызы килеп керә. Эй, әнием, зинһар үлмә, синең өчен Мәккәдән Зәмзәм чишмәсеннән изге су алып кайттым. Һәм әнисенә су эчерә, инәсен юындыра. Хәл кергәч, карчык, су эчкәч, карчыкка хәл керә. Хәл кергәч, ул сындыктан э, бик зиннәтләп төрелгән Коръән китабын ала да. Акча, кызым, ул чүп, байлык ул бер айлык, аның гомере кыска. Ә мин сиңа бар күңел байлыгымны бүләк итәм. Минем әниемнән, әбиемнән калган мирасны сиңа тапшырам. Син алып килгән нигъмәт иң татлысы, иң тәмлесе, иң шифалысы булды, рәхмәт. Син һәрвакытта Коръән укы, Аллаһы Тәгаләгә таян. Син иң бай кеше булырсың һәм урының синең җәннәттә булыр, ди. Менә шушы сәхифә белән сезнең белән уртаклашасым килде инде. Бик кызыклы, э, ялларыгыз күңелле үтсен. Э, көннәребез матур узсын. Догаларыбыз кабул булсын, теләкләребез чынга ашсын. Амин, амин, амин. Исән булыйк, исән яшик, бер-беребезне шулай э, һәр вакытта аңлап, бер-беребезгә ярдәм итеп шулай Аллаһы Тәгаләнең исемен онытмыйча, аның барлыгын онытмыйча, бергә-бергә шулай дөнья күреп яшик, дусларым. Рәхмәт.